Туганнарга да әзрәк җибәрәсем килде, шушы бер җыр язган идем әле. Сезгә дә тыңлатып китәсем килә. Үсеп җиткән үгезем, җәй буе көтү, аңа пешәм бирә, җәй буе эшерелдем. Асылларын мин чыгардым, үгеземне карадым, аңа икмәк бирә, колхозымны таладым. Дуслары туганнар шәһәрләрдән кайталар, капчыклары тотып үгеземә карыйлар. Дуслар туганнар җәй буе кайтмаганнар, үгезгә карап пакетларын барлыйлар. Бер бутты үзебезгә, икесе күршебезгә, дүртенчесе туганыма амин булды үгездә. Бер бутты үзебезгә, икесе күршебезгә, дүртенчесе туганыма амин булды үгездә.